Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров Яңа гасыр телерадио компаниясының директорлар советы рәисе итеп яңадан сайланды. Бүген безнең каналда директорлар советы утырышы узды. Монда мөхтәрәм кунак булып Таиф җәмгыяте генераль директоры Альберт Шихабетдинов катнашты. Ул 20 елдан артык совет составында иде. Хәзер аны Таиф генераль директорының нефть химиясе буенча төп киңәшчесе Фәрит Миңнегулов алыштырды. Альберт Кашшаф улына күп еллык эшчәнлеге өчен зур рәхмәт белдерделәр һәм истәлеккә бүләк китап тапшырдылар. Шихабетдинов Альберт Кашшафович, который в течение более чем 20 лет входил в состав и активно работал в Совете директоров ТНВ. От имени Совета директоров прежнего нового состава хотим вам выразить слова искренней благодарности за вашу работу. Бүгінгі очрашуда директорлар советының 2023-2024 елларга эш планын расладылар. Аннары катнашучылар ТНВның зур студиясын карадылар. Канал эшчәнлеге белән җентекләп таныштылар. Альберт Шихабетдинов директорлар советының яңа составына канал өчен заманча бина, телевидение комплексы салу мәсьәләсен күтәрде. Совет директоров вәкилләре нәрсә белән шөгыльләнергә тиешен дә билгеләдек. Алар барысы да белә, кайсы өлкә белән алар буна җитәкчелек итәчәк. Һәм инде әлбәттә Альберт Кашшафович тагын бер сорауны кертте. Ул да озак барган бу сорау, яңа бина төзү, яңа урында төзү, һәм аны төрле хәзерге җиһазлар белән тәэмин итү, менә шул проблеманы без киләчәк советның утырышында без аны расларга тиеш булабыз.